Һава торышы катлаулы булуга карамастан, район игенчеләре игеннәрне вакытында һәм сыйфатлы итеп җыеп алуга бөтен көчләрен куялар. Авыл хуҗалыгы идарәсенең диспетчерлык хезмәте мәгълүматларына караганда, бөртекләр 13 мең гектарда чабылган һәм 9 мең гектарда суктырылган. Бөртекләрнең тулай җыймы 28 мең тонна тәшкил итә. Уртача уңыш 33 центнер. Көзге будайдан рекордлы уңышны гектарынан 48 центнерна Үзәк МТС предприятиесенең Илеш филиалының уңган игенчеләре җыя. Урожай токымчылык заводы җәмгыяте уңганнары борчактан 48 центнер, арпадан 37 центнер. Илеш хуҗалыгының басу батырлары көзге будайдан 35 центнер уңыш алып куана. Шулай ук Илмир Ихсанов, Гылимҗан Ганетдинов, крестьян фермер хуҗалыклары, Илеш МТС җәмгыяте игенчеләре арпа уңышының югары булуына сөенә. Илеш агро җәмгыятенең игенче производство участогы таркалгач, 2016 елда күп авырлыклар аша узып, үз эшчәнлеген башлаган. Игенче крестьян фермер хуҗалыгы уңганнары бүген бар көчне, күпме тир түгеп үстергән уңышны җыеп алу хәстәре белән яши. Басуларда чын мәгънәсендә шәмле хезмәт кайный. Биредә җир, туфрак, икмәк кадерен белүче тәҗрибәле механизаторлар, водительләр эшли. Басу эшләре хуҗалык башлыгы Рәмил Ганиев һәм бош агроном Тимофей Павловның ныклы контроль астында көйле бара. Алар җаны тәне белән икмәк өчен борчыла. Варкага инде без бер атна эшләдек инде. Погода булма аркасында инде полный бүген 3нче көн генә инде. Урожайлар уртача алганда инде сугып чыккан басу 25ләр, 26лар тирәсе күрсәтте инде средний. Менә әлеге көндә инде убарка яхшы гына темпта бара. Бөтен булган техника төзек. Эшләп йөриләр. Машиналар җитешә, ташу оештырылган. Шулай ук бүгенге көндә безнең җыгу бара инде. Җыгуда инде 3 техника эшләй, ЖБЗ 7, 2 Беларус тагып йөри. Шулай ук бер комбайн ЖВН6 белән инде. Барлыгы безнең бүгенге көндә планда каралган инде. Бөтен басуларны җыгып алу. Әле шушы көчләр белән җыксак, җитешеп барабыз инде, җыгу әйбәт кенә темпта бара инде. Шуннан инде әлегесе менә басуда шушы басуга киргә торабыз инде. Бу басуда инде безнең яңа сорт Элита Вашкевская 12 чәчелгән. Бу басуга инде без контрольный аппарат ясадык. Ике як белән инде контрольный аппарат инде 40 центнер средний уңышны күрсәтә инде. Алда көндә инде менә шу семенаны Вашкевская 12 алып инде киләсе елга инде бөтен басуларга да шушы сортны кертергә инде азимай кышкы будайны инде. Хуҗалыкның 3140 гектар сөренте җире бар. Шуның 510 гектарын кышкы будай, 700 гектарын сабан будайы, 650 гектарын арпа, 550 гектарын кара будай, 265 гектарын күп еллык үләннәр били. Бүгенге көндә хуҗалык уңганнары Башкирская 10 сорты чәчелгән кышкы будай басуларында кайный. 155 гектар мәйдандагы басудан 400 тонна тулаем җыем алып, 237 гектарны биләгән басуда эш алып баралар. МТЗ тракторларына ЖВЗ 7 агрегатларын тагып, бер туганнар Илшат һәм Флорис Кашаповлар. Нива техникасына ЖВН 6 агрегатын тагып, Флюн Азгаров ал ял белмәй будайларны тезмәләргә салган. Инде алар артыннан тырыш комбайнерлар Дон 1500дә Флорид Газетдинов белән Мурат Ганиев, Енисейдә Мәгъфүрҗан Япаров белән Илмир Зафиуллин тузаннар туздырып суктыра. Шушы көннәрдә Мәгъфүрҗан абый 65 яшьлек юбилеен билгеләп үткән. Без аны чын күңелдән матур гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Аңа сәламәтлек, авыр, тынгысыз эшендә уңышлар теләп калабыз. Инде алтын бәрабәренә тиң ашлыкларны КАМАЗ автомашинасында,
Фирдәвис Халимуллин, Зилда Рәмил Иргалин, ГАЗ-53-тә Илнур Гарипов, Ришат Газетдинов, Нәкиб Садыйков, Т-150-дә Альберт Сәхәбиев бер өзексез ташып тора. Киләчәктә орлыкларны үзләрендә чистарту һәм эшкәртү максаты белән өр-яңа заманча куәтле ЗАВ-40 һәм 2 склад төзелә. Барлык төзү эшләрен үз көчләре белән башкаралар. Кыр батырларына 2, комбайнерларга 3 тапкыр җылы аш ашату, дәртләндерү чаралары каралган. Һәр эшчегә җитәрлек күләмдә печәне, ашлыгы бирелә. Авыл халкына пай җирләр өчен ашлык та бирелә башлаган. Гомумән, авырлыкларга карамастан, игенче хуҗалыгы уңганнары бирешми. Һәр кем үзенә ышанып тапшырылган бурычны намус белән үти. Мул уңышка, киләчәккә өметләнеп яши. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.